Biz türлі очрашулар үткәрәбез. Безнең инде иң менә үзебез куллана торган форматыбыз лекция форматлары. Безнең хәзерге моментта бер 7 юнәлеш бар. Исеменә аерымда тукталып үтәсе килә, яшәү сәнгате дип атала. Чыннан да бик матур исем бит. Һәм шул ук вакытта яңгырашлы да, үзебезчә әһәңле дә һәм бик мәгънәле дә. Менә сезгә килгәндә сезнең өчен нәрсә соң ул яшәү сәнгате? Шәхсән үзем өчен яшәү рәвеше. Мәдәни агарту ул ничектер халыкны мәдәният белән таныштыру. Гадәттә кемнәрне чакырасыз һәм әлеге шәхесләрне ничек сайлыйсыз? Баш режиссер үзе сөйләгәч бит инде ул спектакльләр турында гел икенче әйбер. Бер теманы алабыз да, ике белгеч шул тема буенча сөйли. Шулай да әлеге проектта мине борчыган бер әйбер бар. Ул инде тел мәсьәләсе. Әдәбиятка багышланган очрашуларыбыз гел 4 сәгать бара. Кешеләр әйтәләр, сез анда 4 сәгать нәрсә эшлисез? Мен әйтәм, җитми безгә ул 4 сәгать, җитми. Хәерле көн, безнең яраткан хөрмәтле тамашачыларыбыз. Татарстан 24 каналында турыдан-туры эфирда мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көн теләп, сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Казанда тапшыруыбызның исеме белән аваздаш яшәү сәнгате мәдәни агарту проекты эшләп килә. Мәдәниятебезне агартуга, аны яктырак итүгә алар үзләреннән зур өлеш кертә. Әлеге проект нәрсәдән гыйбарәт соң? Проектның җитәкчесе Айсылу Насыйбуллина белән бүген шул хакта сөйләшербез. Хәерле көн, исәнмесез Айсылу ханым? Хәерле көннәр. Хәерле көннәр. Сезне күрергә без бик шатбыз, рәхмәт килгәнегез өчен. Сезгә рәхмәт, Гөлүсә, чакырганыгыз өчен. Хөрмәтле телевизор караучылар, әйтеп үткәнемчә, тапшыруыбыз турыдан-туры эфирда бара. Димәк, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Кунагыбызга сорауларыгыз булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябыз телефоны 511 99 66. Һәм төбәкләр өчен түләүсез номер 8800 532 55. Айсылу ханым, мин инде сезне шактый күптәннән беләм, һәм шул вакытта социаль челтәрләр ашада күзәтеп барам. Һәм әйтергә кирәк, сез мәдәниятебез өлкәсендә үзегездән зур өлеш кертүче шәхес, һәрбер проектыгыз өчен янып, көеп йөрүче шәхес. Менә шундый тынгысыз үз эшенең остасы булган шәхес бездә бүген кунакта. Һәм тагын шунысын да әйтеп үтәргә кирәк, аның һәрбер эше нәтиҗәле һәм һәр эше югары дәрәҗәдә. Айсылу ханым, миңа калса, тамашачыларыбыз хузурына башта инде сюжет тәкъдим итеп үтсәк, бик урынлы булыр. Игътибар экранга. Студиябезнең бүгенге кунагы Айсылу Насыйбуллина, филология фәннәре кандидаты, инглиз теле укытучысы, иҗади һәм сәнгати проектлар авторы. Айсылу ханым кечкенәдән иҗатка, мәдәнияткә, матурлык һәм эстетика дөньясына тартылып үсә. КДУның роман-герман филологиясе факультетын тамамлагач, диссертация яклый һәм КФУ студентларына белем бирә, инглиз теле укыта. Соңрак шәхси чит телләр мәктәбен ача, 12 ел дәвамында шушы юнәлеш белән шөгыльләнә. Ләкин күңеле яңалыкка омтыла. Яшәү сәнгате мәдәни агарту проекты нәкъ менә шушы чорда старт ала. Айсылу Насыйбуллинаның сәнгатькә тартылучылар өчен булдырылган махсус мәйданчыгы инде 10 ел үз эшен уңышлы башкарып килә. Мозаика студиясе генә дә ни тора. Хәзер инде әңгәмәбезгә күчсәк тә була торгандыр. Башыннан башларбыз, шулай бит. Менә яшәү сәнгате мәдәни агарту проекты нәрсәдән гыйбарәт? Аның асылы белән таныштырсагыз иде. Менә безнең яшәү сәнгате мәдәни агарту проекты. Без инде бу проект белән 10 ел шөгыльләнәбез. Хәзер инде Аллага шөкер үзебезнең инде гел әйтәм, өебездә булды. Менә Горького урамында без төрле очрашулар үткәрәбез. Безнең инде иң менә үзебез куллана торган форматыбыз лекция форматлары. Безнең хәзерге моментта бер 7 юнәлеш бар. Ул әдәбият, сәнгать, музыка, безнең модага хәтле бар, философияларга хәтле кертик. Күп юнәлеш кылычлана. Бик күп юнәлеш, кешеләр Аллага шөкер кызыксыналар. Шуңа күрә без 10 ел эшләп маташабыз да инде, Гөлүсә. Аннары соң инде без тагын иҗади очрашулар үткәрергә бик яратабыз. Безнең татар асыл ташлары белән дип әйтәм инде. Безнең татар халкының төрле форматлар бар. Менә
Әйдәгез бергәләп хәзер сөйләрмен хәзер. Әйдәгез. Менә исеменә аерымда тукталып үтәсе килә, яшәү сәнгате дип атала. Шуннан да бик матур исем бит. Һәм шул вакытта яңгырашлы да, үзебезчә аһәңле дә һәм бик мәгънәле дә. Менә сезгә килгәндә сезнең өчен нәрсә соң ул яшәү сәнгате? Бик күп кеше шул сорауны бирә безгә. Яшәү сәнгате ул шәхсән үзем өчен яшәү рәвеше. Чөнки мин гомерем буе мин белем бирү юнәлешендә эшләдем. Һәм инде гомерем буе ничектер белемемне арттырырга тырыштым. Әлеге проект шуңа бер далил. Бик яратабыз шуны. Аннан соң менә бу проект мәдәни агарту проекты дибез бит. Менә гадәттә тапшыруның исеменә килгәндә дә еш кына сораулар бирәләр. Ни өчен мәдәни агарту дип. Менә агарту сүзенә аерым тукталып үтәсе килә. Шуннан да ни өчен агарту? Һәм сез аны ничек аңлыйсыз? Кызыклы сорау бу Гөлүсә. Ничек дип, менә мин үземчә әйтәм инде, минем фикрем нинди? Минем өчен ул мәдәни агарту, ул ничектер халыкны мәдәният белән таныштыру, якынлаштыру дип уйлыйм мин. Чөнки менә бездә төрле юнәлешләр, һәрбер кеше бит әле бөтен кеше дә алай итеп киләм дип әйтми бит инде сразу инде дип әйтим инде. Алар барыбер теге карыйлар да, без бу лекцияларны бит безнең белгечләр бер ай якын әзерләнәләр бер лекцияга гына. Шуның хәтле әйтәм авыр темаларны алсак та, шуларны ничектер җиңелләштереп, ниндидер гади телдә анарсын кешеләргә бирү. Менә минем өчен мәдәни агарту шундый җиңеләйтеп гади телдә кешеләргә информация бирү. Менә минем өчен шулай шикелле. Шул вакытта аралашу, фикер алышу, белемнәрне арттыру, чөнки Аллага шөкер андый кешеләр бар. Мин Гөлсинә инде, мен әйтәм, ул бит кешеләр, безгә бит төрле яшьтәге кешеләр киләләр. Аларның төрле профессиялары, гаиләләре бар, эшләре дөнья юк, мен әйтәм, барыбер вакытларын табып, белемнәрен арттырырга тырышалар. Киләләр лекциялар. Менә сезнең сүзләрегездән шуны аңладым. Әлеге проект инде димәк иҗади очрашулардан, төрле кызыклы лекциялардан һәм мастер-класслардан тырышыла бит. Әйдәгез әле иҗади очрашулар хакында сөйләшеп үтик әле. Менә гадәттә кемнәрне чакырасыз һәм әлеге шәхесләрне ничек сайлыйсыз? Безнең андый сайлау дигән әйбер юк, ничектер менә үзе килеп чыга. Безнең мин бит инде бу эшне үземнең әле мәктәбем булганда башлап җибәргән идем. Мин гел шуның белән кызыксына идем. Ул вакытта әле Тельманда әле урнашкан шул үзебезнең укыткан үзәгебездә. Ул вакытта инде Алсу җырчы безнең килгән иде, Марат Башаров килгән иде, Гүзәл Яхина, чөнки безнең бит әдәбиятка багышланган очрашуларыбыз инде 9 ел бара. Безнең анда бик зур клуб дип әйтим инде. Шуңа күрә аның әсәрләрен бергәләп без анализлаштырдык аның белән бергә. Анарысын инде бик кызыклы очрашу булган иде. Үзем дә уйламаган идем. Ул вакытта мөселман кино фестивале вакытында Оливер Стоунның малай килгән иде, Шон Стоун. Ул да бездә булды. Төрле инде композиторлар, режиссерлар белән шулай итеп әкренәп алар белән аралаша идек. Хәзерге моментта менә үзебезнең үзәгебезне ачкач инде менә без тагын да кызыграк кешеләр дип әйтим инде, менә соңгы очрашуларның берсе безнең яраткан театрыбызның режиссеры, баш режиссеры Фәрит Абый Бикчентаев белән һәм инде Люция Пахамитова белән менә очрашу үткәрдек. Әле менә бер 3 атна гына элек. Ялгышмасам, ул сездә инде икенче тапкыр шулай бит. Менә әле Тельманда вакытында безнең Фәрит Абый килгән иде. Мин Фәрит абыйга бу юлы да әйттем. Әйтәм, менә сез белеп торыгыз. Әйтәм, менә килгән хатын-кызлар шул вакытта әле 4 ел элек. Анда бит урыслар да бар алар арасында. Алар хәзер бөтенесе дә бер спектакльдә калдырмыйча йөриләр Гөлүсә. Мин шуңа күрә Фәрит абыйга әйттем, бу әйтәм, сез килгәнгә, менә кешене үзен тыңлагач, аның белән кызыксыну да арта. Сораулар бирәләр, кызыксына башлыйлар. Инде баш режиссер үзе сөйләгәч бит инде ул спектакльләр турында гел икенче әйбер. Шуңа күрә кешеләр кызыксынып менә йөриләр. Әле кайсы вакытта көләм инде, әйтәм, алар миннән дә күбрәк йөриләр. Мин әле аны хәтле җиргәнем юк, аны хәтле җитешеп бетеп булмый. Менә шулай. Менә аннан соң Алсу килде дип әйттегез бит инде, Марат Башаров килгән икән сезгә. Менә мондый зур шәхесләрне ничек җәлеп итәсез? Ничек килеп чыкканын менә ул Гөлүсә ул сорауны миңа гел бирәләр. Менә ул мин бит белгечләр турында да шулай сорыйлар. Каян син андый белгечләрне таптың? Әйтәм, мин гомергә дә бернинди объявление язганым да булмады. Менә ничектер танышулар үзләре килеп чыга. Менә әйтәм инде, Алланың рәхмәте белән. Менә шулай дип. Кыскасы шулай. Менә Алланың рәхмәте белән мин гел әйтәм, бөтен кешеләргә дә әйтәм. Төрле юнәлештә эшләгән кешеләр белән менә җаныңны, тәнеңне биреп, яратып эшләсәң, ничектер барысы да килеп чыга. Аңлатып булмый әйберне. Мин инде интервьюлар да алам, кайсы вакытта үземнең менә Telegram канал эчендә, менә мәсәлән Мәскәүдә булганда
барыбер яратам инде мин Камиллариның да иҗатын спектакльгә бардык та ничектер җайлы килеп чыкты. Интервьюда алып булды. Бер 20 минут спектакльгә хәтле мәсәлән. Менә ничектер менә аңлатып булмый әйтәм бит. Монда инде чыннан да Алла ярдәмедер бу. Алла ярдәме белән генә. Менә әйтеп үттек бит инде очрашулар үткәрәсез дип, шул ук вакытта лекциялар дип. Менә бүгенге көндә безнең театрларыбызда да мондый формат бар. Ничектер халык килсен өчен, аларда кызыксыну булсын өчен аларны бит инде шаккаттырга кирәк. Менә үзегезнең үзенчәлегегез дип нәрсәне атар идегез? Дөресен әйткәндә, хәзер әйтәм инде мин, чөнки безнең мәдәни агарту проектыбызга хәзер 10 ел булды инде. Күп әйбер бездән башланды. Мине мактана дип әйтмәгез инде, чөнки без лекция форматын, менә шундый форматны без башладык әле 10 ел элек. Ул вакытта әле кешеләр гел андай бергә йөрмиләр иде. Ничек инде ул барып лекция тыңларга 2 сәгать, нәрсә инде ул, ничек шунда вакыт табырга дип. Без әкренеп аларны ияләштердек улай бергә. Чөнки әйтем бит инде, әйтеп киткән идем, менә ниндидер гади телдә авыр әйберләр турында сөйләү кешеләргә кызык булып китте. Чөнки китап укырга вакыт юк. Менә гел бөтен әйберне укып бетереп булмый бит. Интернетка кирсәң, мин әйтәм, ул челтәрләрдә аның хәтле информация, ничек инде син менә бер 2 сәгать эчендә шуның хәтле информация аласың. Юк, алай булдырып булмый. Мин әйтәм инде, килегез дә сез 2 сәгать эчендә менә иң кирәкле әйберне генә алып китәсез үзегез өчен. Менә ул энциклопедия. 2 сәгать эчендә энциклопедия карап чыккан шикелле була инде ул. Менә шулай итеп әкренеп алар кешеләрне ияләштердек тә, хәзер карыйм инде, әйе, бөтен җирдә дә ул формат бар, Аллага шөкер. Безнең өчен стимул гөлсә. Чөнки хәзер мин уйлыйм, әйе, бөтен җирдә дә шул формат хәзер бара. Без инде ниндидер яңалыклар кертергә җыенабыз. Мәсәлән, менә хәзерге моментта мин аны инде безнең изюминка дип әйтәм. Татарчасы ничек буладыр? Изюминка коллаборациялар. Менә миннән Гөлсурлар, коллаборация нәрсә соң ул? Мен әйтәм, ул бер теманы алабыз да, 2 белгеч шул тема буенча сөйли. Мисал китеримме? Менә хәзер генә менә башыма нәрсә керә. Менә мәсәлән, бүген безнең булачак менә бер очрашу, безнең кич белән лекция, анда әдәбият һәм философия. Менә кем шулай итеп алып бара хәзер лекция? Менә 2 белгеч, Селлинджер и дзен-буддизм. Менә аны кеше әйтә, ничек инде без над пропастью варжыны укыган бар, анда нинди дзен-буддизм. Әйтәм, менә бүген киләсез дә беләсез аннарсын. Аннарсын менә майның башында мәсәлән булачак очрашу, безнең анда кино, музыка, Артемьев буенча. Менә үлеп китте бит инде безнең композитор әйе, шуның буенча. Аның менә музыкасы ничек фильмнарда менә сөйләшәкләр инде безнең Адил Хайбуллин да менә Эльвира Рафаэльна Камалова. Менә шундый кызыклы әйберләр үткәрергә хәзер тырышабыз. Әйе, коллаборация бөтен җирдә юк ул. Аның өчен бик белем бик югары булырга тиештер дип уйлыйм мин аның өчен. Менә шуннан да миңа калса, менә мондый чараларга теләсә кем килергә дә тиеш түгелдер. Гадәттә бит инде концертларга, шул ук вакытта спектакльләргә тамашачы агылып бирсә, монда инде миңа калса мәдәниятне тирәнтен аңлаган һәм белемле кешеләр килә торгандыр. Ансы шулай, Гөлүсә, ләкин хәзерге менә моментта мин карыйм инде барыбер һәр кеше белән бит мин аралашам, һәр килгән кеше белән. Баштан куркалар килергә. Мин инде үзем кайсы вакытта кешеләр белән сөйләшәм. Әйтәм, сез килеп кенә карагыз. Менә бер тапкыр гына. Чөнки кеше уйлый, мин менә музыкада бик аңлап бетермим, мин аңламамындыр бу лекцияны дип уйлыйлар. Әдәбият буенча да шулай куркып китәләр. Мин инде филология бетермәгән, шуңа күрә менә мин җырактыр бу шул темалардан дип уйлыйлар. Юк. Ул барыбер менә әкренеп, менә мисал өчен үзем әнием турында гына әйтә алам. Менә аңа әни әйтә инде, кызым, мин 60 яшьтә генә яши башлаганмын икән ди. Чөнки ул хәзер менә безне карап, ул бит Мәскәүдә яши, аңа бик кызык, ул карап тора, бөтен китапларны укып бара. Бөтен менә безнең Адилә менә киновед әйткән бөтен китаплар экранизацияларын карап бара. Әни әйтә, бөтен менә тормышымның сыйфаты, менә ничек әйтәләр, сыйфатын артты дигән әйтә. Менә без шундый әйбергә сөенәбез дә, кешеләр шуны күреп, шундый мисалларны китерәбез дә аларга, алар җыри башлыйлар. Аннары алар куркыныч түгел икән диләр. Аңлашырлык мәйтәм, безнең бит менә максатыбыз шундый, сезгә гади телдә шундый әйберләр турында сөйләргә дип әйтәбез. Менә шулай әкренеп якынлаштырабыз инде халыкны. Менә шулай да әлеге проектта минем борчыган бер әйбер бар. Ул инде тел мәсьәләсе. Белүемчә, сездәге барлык очрашулар һәм шул ук вакытта лекциялар рус телендә үтә. Бөтен Татарстан татар телен сакларга кирәк, үз телебездә сөйләшик, аралашык дигән девиз белән яшәгәндә ничектер бу әйбер күңелне тырнап тора кебек. Күңелне тырный. Мин сезнең белән ризалашам бу сорауда.
Менә хәзер уйлап утырам да, инде мин әйтәм, менә мин дә әле интервьюга киләм дә, әз генә теге каушыйсың бит, ничек инде мин хәзер үз проектым турында татарча сөйләрмен микән ди. Мин бит инде барыбер Рус телендә барга әйе, шулай урыс мәктәбендә укыган, урыс барыбер филологиясын бетергән. Ләкин инде Аллага шөкер, әти-әниләргә мин бик рәхмәтле, чөнки өйдә барыбер сөйләштерделәр, кичкенәдән бирле тырышабыз инде. Хәзер менә уйлап утырам, әйтәм, әйе, белгечләрдә дә тора инде. Безнең алай теге татар телендә сөйли торган белгечләр әлеге моментта юк, ләкин менә тагын бер стимул булды хәзер миңа. Аннан соң бит әле дәресләр дә рус телендә алып барыла. Ансы да бар шул, ансы да бар. Ләкин минем уйларым бар, бик күп идеяларым бар. Менә хәзер мин инде тагын да илһамланып киттегез. Сезне дә тыңлап утырам, әйтәм, Гөлүсә нинди матур әдәби татар телендә сөйләшәде. Шуңа әйтәм, Гөлүсә, менә сокланам. Шуңа күрә менә хәзер илһамландырдыгыз сез мине. Мен әйтәм, әйе, күптән уйлыйм инде мин улай берне. Әйтәм, хәзер бик көчле, әйбәт татар теле менә белгече кирәк безгә. Чөнки миннән кешеләр сорыйлар барыбер татар теле турында. Аллага шөкер сорый башладылар. Үзем өчен дә кирәк. Мәйтәм, телемне барыбер шумартырга кирәк татар телен. Мәйтәм, хәзер инде Алла берсә, бәлки курсларда булыр. Аннан соң бит әле сорауның булуы, ул инде сөенечле дип әйтергә кирәк. Мин хәзер сөенәм улай бергә, хәзер менә карыйм инде. Бәлки менә Алланың рәхмәте белән шундый кеше дә килеп чыгыр безнең коллективта. Алла берсә. Менә лекцияларыгызга да тукталып үтик әле. Гадәттә нинди темалар яктыртыла? Менә шул безнең әлеге моментта шул 7 юнәлеш темалары төрле була. Без менә халыкны бит барыбер тыңлыйбыз. Алар бер лекцияга киләләр дә, ничектер мин теге карап йөрүче инде барыбер карап йөрим, тыңлап йөрим. Кешеләр ниндидер әйбер әйтәләр дә, мин анарсын инде белгечләр белән сөйләшәм дә, әйдәгез менә шундый темалар алабыз. Анарсын безнең менә мин татарча әйтә алмам инде улай берне. Әйтәм, свобода творчества бездә. Ирек. Әйе, ирек шундый, шуңа күрә белгечләр аны беләләр. Шуңа күрә үзләре дә менә бик теләгән темалары бар икән, алар үзләре киләләр дә әйтәләр, Айсылу, әйдә менә шуның турында сөйләшәбез, әйдә менә шуның турында лекция әзерлибез. Әлбәттә ярый. Әлбәттә ярый. Алар инде аны әзерләп, рәхәтләнеп, менә ничек инде чын күңелдән анарысын шуның белән инде шуның турында сөйлиләр. Төрле анда композиторлар турында. Менә без бит инде әдәбиятка әйтәм 9 ел. Без инде 70-тән артык китап укыдык, анализлаштырдык. Әле безнең ул әдәбиятка багышланган очрашуларыбыз гел 4 сәгать бара. Кешеләр әйтәләр, сез анда 4 сәгать нәрсә эшлисез? Мен әйтәм, җитми безгә ул 4 сәгать, җитми. Чөнки безнең бик көчле белгеч, без тотынабыз автор турында сөйли, анарысын инде шул күчәбез китабына, анализлаштырабыз, кешеләр менә оялган кешеләр дә хәзер ниндидер фикерләшә башладылар, әйтәләр. Аллага шөкер, менә шулай әкренәп. Аннан соң бит әле темалар актуаль дә булырга тиештер, бит. Шул ук вакытта яңалыкларын да күзәтеп барырга Менә кирәк. кызганычка каршы дип әйтәм инде, менә Артемьев үлде мәсәлән, композитор. Шуңа багышланган хәзер очрашу үткәрәбез инде. Менә Инна Чурикова китте, аңа багышланганды күптән түгел үткәрдек. Менә ул андый да әйбер бар инде, без инде барыбер күзәтеп торабыз бит. Хәбәрдар булырга кирәк, шулай бит. Әйе. Менә лекциялар турында да сөйләшеп беттек. Хәзер инде сюжетка да тукталып бетәргә тәкъдим итәм. Безнең хәбәрчебез лекцияларның берсендә булып кайтты. Сөйләү бер әйбер, сюжет аша карап танышып бетсәк, миңа калса тагын да кызыклырак булыр. Игътибар экранга. Яшәү сәнгате мәдәни агарту проекты 7 төрле юнәлеш буенча дәресләр бирә. Рәсем сәнгатенә кагылышлы лекцияләрендә без дә булып кайттык. Бүгенге тема безнең Казанда туган, укыган, яшәгән хатын кызлар рәссамнар турында сөйләгән идек. Без бу ердә бу юнәлеш белән шундый бик авыр булса да, бик кызык эш алып барабыз, чөнки үзебезнең җиребездә тормыш иткән, эшләгән төрле шәхесләр белән таныштырабыз. Катнашучыларның күбесе хатын-кызлар. Алар барысы да төп эшеннән тыш сәнгать һәм иҗат белән кызыксына. Биредә исә файдалы лекция генә тыңлап калмый, үзләренә теләктәшләр аралашу даирәсе дә таба. Колак шите белән генә ишетеп калдык. Лекция тамамланганнан соң сез безгә яңа бер дөнья ачтыгыз дип соклануларын яшермәделәр. Бу шундый гади генә тормыштан, сыры тормыштан, менә шундый рутина дип әйтик, алар бу проектка килеп, яңа ниндидер яңа әйберләргә өйрәнеп, яңа кешеләр белән танышып, аралашып, шулай илһамланып китәләр. Һәм чынлап та бу аудитория белән эшләргә дә бик җиңел, чөнки кызыксынучан, бик таләпчән. Проектның күршесендә генә мозаика студиясе дә эшләп килә. Форсаттан файдаланып, аны да күреп, эшләре белән танышып чыктык. Студиягә 6 яшьтән башлап балалар да, олылар да йөри.
Ижад итә, өйрәнә, нәтиҗәдә менә шушындый матур иҗат җимешләре туа. Сүз уңаеннан, үзәккә кергәндәге идәнне дә таш мозаикадан үзләре җәйгәннәр. Ул керә-керешкә биредә матурлык сөюче кешеләр җыелган дип искәртә сыман. Шуннан да Ой, сездә сюжет бик өчен матур да рәхмәт. икән әле. Ничек шулай мен әйтәм, туры килде кичә менә мен әйтәм, сез килдегез. Безнең минем яраткан юнәлешләрнең берсе. Милли сәнгатькә багышланган. Минем өчен шуның хәтле ул ничектер мөһим, чөнки менә кешеләр белән сөйләшкәндә дә кемдер Пикассо, Матисс дисәң, о дип җибәрәләр. Мен әйтәм, сез үзебезнең рәссамнарны беләсезме соң? Менә без Разилә белән Аллага шөкер шул менә юнәлешне алып барабыз. Менә әйтәм бит, фешннар анда, Родченколар, Беньковлар, кемнәр генә, Баки Урманчы, бөтенесе турында без үткәрдек менә бу очрашуларны, лекцияларны. Кешеләр шок каталар. Мен әйтәм, әйе, бөтен дөньяда билгеле менә шул рәссамнар, алар бездә яшәгәннәр. Баштан мен әйтәм, үзегезнекеләрне өйрәнегез. Аннары соң инде сез чит илләрдә яшәүче рәссамнар турында өйрәнерсез дип әйтәбез инде. Шуннан да бик кызыклы тема. Әле ола берсә киләчәктә безгә дә әлеге теманы алып, кунакка берәр белгечне чакырырбыз, Алла теләсә. Менә Айсылу ханым, бүгенге тапшыруга әзерләнгәндә сезнең хакта бик күп мәкаләләр һәм шул исәптән видеоматериаллар белән дә танышып чыктым. Һәм шуларның берсендә сезнең җырлаганыгызны күрдем. Менә үзе иҗат кешесе булган шәхескә җитәкче булу ничегрәк икән ул? Мин инде стандарт җитәкче түгелдер дип уйлыйм үземне. Мин алай теге усаллашып биреп индер анда индер бизнес-планнар төзеп торган кеше түгел мин. Чын күңелдән эшлибез. Менә без партнерлар шикелле дип әйтәм инде мин. Берәсен рәхәтләнеп, ничектер утырабыз, шул түгәрәк өстәл янында утырабыз да уйлашабыз, нәрсә белән шөгыльләнергә. Менә без бөтен проектларга ачык. Мин гел кешеләргә әйтәм. Ниндидер менә кызыклы кешеләр менә бүген дә менә тапшыруны күрәләр икән, кемдер уйлый икән, мин бит менә шул юнәлештә талантлы, менә уникаль кеше, менә мин шундый әйбер белән, шундый әйбер турында сөйли алам дип килсеннәр. Мин менә һәрбер кешене тыңларга риза. Ничектер менә мин карыйм да, мен әйтәм, кем белгән, бәлки безнең 7 түгел, 10 юнәлеш килеп чыгыр. Аннары 15 булыр. Әйе, чөнки яшәү сәнгате бит ул шул 7 юнәлеш кенә түгел, ул бит бөтен әйбер. Шуннан да бик бик дөнья киң бит тема. ул. Әйе, бик киң тема. Шуңа күрә без бик ачык. Рәхим итсеннәр. Бөтенесен өчендә. Айсыл ханым, шуның белән инде тапшырубыз ахырына да якынлашты. Килгәнегез өчен тагын бер кат бик зур рәхмәт Сезгә сезгә. рәхмәт. Бездә инде кунакта сәнгать аша безнең күңелләребезне дәвалаучы, иркәләүче Айсылу Насыйбуллина булды. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенгә шулар иде. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр.